рөхсәт итегез сезнең барыгызны да якынлашып килүче халыкара хатын-кызлар белән чын күңелдән тәбрик итәргә, сезнең һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, сәламәтлек теләргә, һәр вакыт шулай шат булып калырга һәм киләчәктә дә шулай районыбыз өчен сезнең исәнлек белән тормышны алып баруда сезнең ярдәмегезне теләп калырга. Чын күңелдән котлыйм, дөрестән дә менә бүген беренче язның бәйрәм көне, 4 март кына булса да, менә дөрестән дә бүген язның беренче көне дисәк тә дөрес була торгандыр, чөнки кояшы да язныкы, һава температурасы да бигрәк тә теге салкыннардан соң безгә бик матур күренә инде бүген көн. Бүген без әзерәк, быел без әзерәк алгарак күчердек очрашуны, чөнки безнең 5-6-7 районыбызда Йолдызлык фестиваленең зона этабы үтәчәк. Күп кенә районнардан киләчәкләр, шулай булгач иртәрәк быел очрашырга туры килде. Ләкин ничек кенә әйтсәк тә, сотта без иртәрәк очрашкачаның бәйрәм итү көннәре күбрәк була дигән сүз бит инде. 6-7-8 бит әле безнең бар алдагы көндә ял көннәре булып исәпләнә. Инде хатын-кызның җәмгыятьтәге роле, әһәмияте әйтеп бетергесез. Аннан башка инде тормыш күзәннелә килми, әниләрдән башка, хәләҗефетләрдән башка, балаларыбыздан башка, бөкәйләребездән башка, ничек кенә әйтсәк тә, ул тормышыбызның әйдәп баручысы, районда 30 мең халык яши дисәк, аның 16 меңнән артыграк хатын-кызлар, безнең аны хатын-кызлар ирләргә караганда да күбрәк. Аның бала табыры да где-то 5 мең, жылына 290-300 бала гына туа пока. Күрә, монысы буенча без бик әйбәт эшләйбез дип әйтеп булмый. Демографик ситуация районда тискәре, беләсез, ул безне бер дә бизәмәй, хөрмәтле хатын-кызлар, шуңа күрә алдагы елларда бу турыда шулай ук уйларга кирәк безгә. Ләкин үзегез белеп торасыз, район ул Актаныш районы инде ул бик матур гына үзенең дәрәҗәсен белеп, республикабызның баш каласыннан читтә булса да эшләп ятучы район булып тора. Әйтергә кирәк, аның тырыш, хезмәт сөюче халкы бар. Әлбәттә, алар сез, шул вакытта инде безнең ир-егетләребез, бер генә өлкән алсак та бүген инде районыбыз начар эшләй дип әйтеп булмый. Начар эшләү генә дөрес тә булмас. Республикабызның алдынгы районнар арасында дип әйтәсем килә. Барыбер инде төп күрсәткечебез, төп җитештерүебез безнең авыл хуҗалыгы продукциясе җитештерү булып кала инде ничек кенә булса да. Ул өлкәдә дә без сынатмыйбыз. Икмәк буенча да, терлекчелек продукциясе буенча да әйтергә кирәк, алар турында инде күп сөйләдек, кабатлап торасым килми бүген көндә. Тормышыбызның башка тармаклары буенча да менә безнең алып баручылар әйтеп китте бит. Мәгариф, мәдәният, сәламәтлек саклаучылау өлкәсендә быел бигрәк тә авыр ел булды бит инде. Соңгы көннәрдә менә күреп торабыз, әкренләп чигенгән кебек, аны бернинди тынычланырга урын бар дип әйтеп булмый бүген көндә дә. Шул вакытта инде мәгариф системасында эшләүче безнең төп әйдәп баручы, төп йөкне тартып баручы хатын-кызларыбыз бүген көндә булып тора. Быел бит инде зур гына чара көтәбез мәгариф белгечләре буенча август киңәшмәсе республиканың бездә үтәргә тиеш. Әлбәттә, аларның төп хезмәте һәм без алар ашаны күрсәтергә тиеш булып торабыз. Актаныш мәдәнияте ул. Менә әйдәп баручы гына димәсем, үзенә бер уникаль мәдәният өлкәсе дип әйтер идем мин аны. Менә күрәсезме, нидә матур безнең театр айлыгы бара. Бер генә районда да бармый монда айлык. Может быть, башка районнарда бу кадәр халык театры да юктыр инде. Халык театры булмаса да, безнең кичкенә театры да 50-гә якын бүген көндә. Күпме халык сөенә һәм күпме халык үзенең сәхнәдә үзенең ролен тотып карый. Менә бүгенге бәйрәмнең әзерләнгән файны гына карасагыз да менә нидә матурлыклар иҗат итмәгән безнең хатын-кызларыбыз. Әлбәттә, әрәм мондагы кешеләр генә аны күрә. Мин инде үземнекеләргә дә әйттем, әйдә бирик буларны, кемнәрнең алтын куллары белән барлыкка китерелгән бу матурлык дип. Бусы бер, икенчесе, хәзер бит инде үз мәшгульлек дигән өлкәдә бар инде безнең. Үз мәшгульлек буенча да алар үзләренә күпмедер керемдә кертерлек итеп, аның эшләрен оештырырга ярдәм итәргә, даулашлар да бит безнең бирдә утыра. Һәммән әйтәсем килә, күреп торасыз, нидә безнең тырыш һәм нидә сәләтле сәламәтлек саклау спорт турында әйтсәк тә, шул безнең кызларыбыз, хатын-кызларыбыз
nili derecede özlerinin derecelerin bir hem göstergeçleri bilen rayonumuz halkın seyindireler bu mümkün. Tüzülüş öpkesi ortarmak mümkün de anda dağlardan başka mümkün değil. Şulay bu baş eytesim ki en mühimi sizge selametlik birsin. Kaygılar görge yadmasın. Oyle deybet olsun. Malalar isen sağ olsunlar. Etiyaniler, bir babaylar. Aman oyle. İndi olturmuş bulgaç türlü şahı ola. Ağır kaygılar girmesin. Şuna göre indi bulganların birgelep pişirip, sağ selamet olup, gelecekte de birge sizin bilen motor edip yaşar gelsin. Beyran bilen sizin barımızda. Enek agrafirmamızı cevaplığı şekillenen cemiyetinin etes bölükçesi, sıyır soğuşçusu Gilfanova Hamide Sayaf kızı Tataristan Respublikasının at kazanan dirikçisi degan maqtovli isim berilar. Şun ko'ngildan qutlaymiz rahmat deb xizmatingizga izanlik, sog'lik, o'ngishlar. Tataristan Respublikası Ministerler Kabineti buyrug'i negizinde gражданlik hali aktlarini tirkov ishchanligini uyushtiruv, kadrlar ham normativ huquqiy bazani ta'min etuvni komillashtiruvga zo'r ulush kiritgani ham ko'p yillik namusli xizmatlari uchun boshqarma komitetining gражданlik hali aktlarini tirkov bo'ligining bosh bilgichi Fazliyeva Venera Felix qizi Tataristan Respublikasi Ministerler Kabineti rahmati bilan bo'laklanadi. Venera xonimni shun ko'ngildan qutlaymiz. Rahmat xizmatingizga, o'ngishlar. Ko'p yillik natijalar xizmati munisipal milk bilan idora etuvni komillashtiruvga zo'r ulush kirituvi uchun Oqtanish munisipal rayoni mulkiyat ham ijro munosabatlari palatasi munisipal qazna учреждениесinin bosh bilgichi G'alimulina Albina Filiz qizi Tatariston Respublikasi ijro ham mulkiyat munosabatlari ministrining maqtov gramotasi bo'lib Tatariston Respublikasida saylov kampaniyalarini hazırlauda ham o'tkazuvda aktiv ham natijali ish uchun saylovlarni uyushtiruvda ko'rsatgan xizmatlari uchun Tatariston Respublikasi o'zak saylov kompaniyasining maqtov belgisi bilan G'ilfanova Filiza Akram qizi bo'laklanadi. Albatta endi sheshat e'lonlari, alqishlar, esdalik qavatli surat, esanlik, sog'lik o'zimizga. Tatariston Respublikasida saylov kompaniyalarini hazırlauda ham o'tkazuvda aktiv ham natijali ish uchun Sharipova Gulchashak Mars qizi Tatariston Respublikasining o'zak saylov kompaniyasining rahmati bilan bo'laklanadi. Shun ko'ngildan tabriklaymiz. Rahmat xizmatingizga, o'ngishlar. Rayonning sotsial-iqtisodiy o'sishine zo'r ulush kirituvlari, ko'p yillik natijali xizmatlari uchun Oqtanish munisipal rayoni boshlig'ining maqtov gramotasi bilan bo'laklanadilar. Tatariston Respublikasi Oqtanish munisipal rayoni bo'yicha Rosreyestr bosh bilgichi eksperti Nizamova Zila Rafael qizi. Yorshovli shahari pensiya fondi idorasi davlat учреждениесinin Oqtanish rayonidagi klientlar xizmatini aydab borishi bilgich eksperti Zakirova G'adila Mahmud qizini sahnaga tashlamiz. Alqishlaymiz, shashak karimlari. Rahmat xizmatingizga, o'ngishlar. Oqtanish ovuli 7-sonli bolalar bog'chasining 1-kvalifikatsion kategoriyali tarbiyachisi Asolova Dilbar Mudaris qizi. Rayonning sotsial-iqtisodiy o'sishine zo'r ulush kirituvlari, ko'p yillik natijalar xizmatlari uchun Oqtanish munisipal rayon boshlig'ining rahmat xati bilan bo'laklanadilar. Igilik o'zagi sotsial xizmat ko'rsatuv davlat avtonomiya uchrashuvchisi sotsial xizmatkori Xabirova Gulnoz Hamza qizi. Alqishlar, rahmat tegishli xizmatingizga, o'ngishlar. Boshqon javobliligi cheklangan jamiyati sıyır so'g'chisi Xo'jaqayeva Gulnoz Rinat qizi. Rahmat xizmatingizga, ilk og'ir xizmatlarning birisi, o'ngishlar.
Гастройсервис жауаплылығы шектелген жәмғияты штукатур бөлімшесі Шакирова Әлфира Василқызы. Рахмат, бек зор хизмәтіңізге, уңышлар, сәлем саулық, шешек бәйлемлері, алғышлар.